Исәнмесез, хөрмәтле укучылар, кадерле телевизор караучылар, татар теле дәресләрен башлыйбыз. Бүген без сезнең белән сүз төркемнәре өйрәнүне дәвам итәбез. Әйтеп үткәнебезчә, татар телендә сүз төркемнәре мөстәкыйль сүз төркемнәренә һәм ярдәмлек сүз төркемнәренә аерылалар. Алдагы дәресләрдә без сезнең белән мөстәкыйль сүз төркемнәрен карадык, ә бүген ярдәмлек сүз төркемнәренә тукталып үтәрбез. Ярдәмлек сүз төркемнәреннән беренчедән булып без бәйлек турында сөйләшәбез. Нәрсә ул бәйлек? Бәйлек сүзләрне һәм җөмләләрне бәйләп тора торган ярдәмлек сүз. Бәйлекләр үзләре алдыннан килгән сүзнең билгеле бер килештә булуын таләп итәләр һәм шуннан чыгып эш төркемгә бүленәләр. Исемнәрдән баш килешне, зат алмашлыкларыннан иялек килешне таләп итә торган бәйлекләр. Булар белән, өчен, хакында, кебек, шикелле, төсле, күк, сыман, кадәр һәм башка. Ягъни, менә шушы бәйлекләр үзләреннән алда килгән сүзнең баш килештә яки алмашлыкларның иялек килештә булуын таләп итәләр. Икенчесе, юнәлеш килешне таләп итә торган бәйлекләр. Бу бәйлекләр кадәр, шаклы, хәтле, таба, каршы. Мәсәлән, урманга кадәр, урманга таба. Мәсәлән, сиңа хәтле һәм башка. Чыгыш килешен таләп итә торган бәйлекләр өченче төркемне тәшкил итә һәм бу бәйлекләргә соң, башка, тыш, бирле һәм башка шундый бәйлекләр керә. Бу бәйлекләр турында айрым-айрым мисаллар китерергә мөмкин, әмма ләкин без инде тукталып тормыйбыз, сез үзегез дәресләрдән карарсыз. Бәйлекләр белән бергә бәйлек сүзләр дигән сүзләр дә бар. Бәйлек сүзләр сүз яки җөмләләрне бәйләү өчен кулланыла. Бәйлекләрдән аермалы буларак, алар мөстәкыйль мәгънәдә дә килә алалар. Мәсәлән, өстә, аста, дәвам, караганда, алып, башлап һәм башка. Бәйлек сүзләренең зур төркемен, мәсәлән, ал, арт, ян, өс, ас, урта, эш, тыш исемнәрдән ясала. Өченче зар тартым кушымчасы алган һәм урын ара, ягъни юнәлеш, чыгыш, урын вакыт килешендә килә торган сүзләр тәшкил итә. Мәсәлән, алдына, алдыннан, алдында, артына, артыннан, артында. Мәсәлән, тышына, тышыннан, тышында. Бәйлек сүзләр шулай ук дәвамында, караганда, карамастан, элек, башлап, алып дигән дип сүзләре белән дә менә бу сүзләр дә бәйлек сүзләргә керә. Ярдәмлек сүз төркемнәреннән тагын берсе ул кисәкчәләр. Кисәкчәләр сүз яки җөмләгә төрле мәгънәви, эмоциональ яки модаль экспрессив төсмер бирә торган ярдәмлек сүзләр. Алар түбәндәге төркемнәргә бүленә. Мәсәлән, сорау, инкар, көчәйткеч, шикләү, экспрессив, эмоциональ һәм модаль кисәкчәләр була. Сорау кисәкчәсе маме, мыни бик актив кулланыла. Инкар кисәкчәсе түгел. Мәсәлән, ул фигыльдән башка сүзләрдән соң кулланыла һәм фикерне кире кага. Мин түгел, азат түгел, салкын түгел. Тагын телдә көчәйткеч кисәкчәләр бик актив. Дадә, татә, ук, үк, иң, үтә. Бу кисәкчәләр сөйләмдәге фикерне көчәйтәләр. Мәсәлән, Петербургта матур шәһәр. Мәсәлән, Галиядә әйтә һәм башка шундый мисалларны китергә була. Һәм кисәкчәләр арасында тагын бер төре ул шикләү кисәкчәсе. Бу кисәкчәдә сөйләмдә актив кулланыла. Ул димәк гына, кына, кенә. Ул үзе ияреп килгән сүзгә шикләү, айырып кую мәгънәсен истәп килә. Мәсәлән, алсу гына әйтте. Ул гына килгән һәм башка шундый мәгънәләрдә. Һәм инде экспрессив эмоциональ кисәкчәләргә әле, инде, бит, иш, шеше, сана, сәнә кисәкчәләре керә. Моннан кала тагын модаль кисәкчәләр була. Аларга без дыр-дыр, тыр-тыр модаль кисәкчәләрен кертеп карыйбыз. Алар төрле сүз төркемнәренә кушылалар һәм икеләнү, билгесезлек, ышанып җитмәү мәгънәсен белдерәләр. Мәсәлән, аңа 8 яшьтер. Бәйрәмгә ул да килгәндер. Моннан кала тагын сүз төркемнәре арасында мөнәсәбәтле сүз дигән төркемне айырып чыгарырга мөмкин. Мөнәсәбәтле сүз ул аналитик иярчен җөмләне баш җөмләгә бәйләүче чара булып санала. Мөнәсәбәтле сүзләр ялгызак һәм парлы булалар. Ялгызак мөнәсәбәтле сүзләр күрсәтү алмашлыкларыннан ясала. Мәсәлән, шул, бу, шунысы, монысы.
Кайбер саннар ялгызак мөнәсәбәтле сүз функциясендә килә ала. Bir нәрсә, ике. Ялгызак мөнәсәбәтле сүз ияртүче теркәгечләрдән айырмалы буларак баш җөмлә составында килә. Шулай ук мөнәсәбәтле сүзләр парлы булырга да мөмкин. Парлы мөнәсәбәтле сүзләр җөмләләр бәйләнешендә катнаша һәм инде бу вакытта алар алмашлыклар белән парлашалар. Мәсәлән, кем шул, нинди шундый, кайда шунда, ничек шулай. Баш җөмләдәге мөнәсәбәтле сүз нинди җөмлә кисәге функциясендә килсә, иярчен җөмләдә шундый функцияны үти. Тагын ярдәмлек сүз төркемнәреннән алар теркәгечләр. Теркәгечләр сүз яки җөмләләрне бәйләү өчен кулланыла. Алар ике зур төркемгә бүленә. Төзүче теркәгечләр һәм ияртүче теркәгечләр була. Төзүче теркәгечләр үзара тигез хокуклы сүзләрне бәйләп килә һәм алар тагын тиңдәш кисәкләрне яки җөмләләрне бәйләү функциясендә үтиләр. Төзүче теркәгечләр өч төркемгә бүленә: җыючы, каршы куючы һәм бүлүче теркәгечләр. Җыючы теркәгечләр һәм вә, да, дә, та, тагын, янә, нини. Яз җитте һәм табигать уянды. Каршы куючы теркәгечләр ләкин, әмма, тик, бары тик, фәкать. Мәсәлән, ул 25 яшендә иләнде, хатынына 23 яшь иде. Алмаз университетка укырга керде, әмма тәмамлый алмады. Күрәсез, монда каршы куючы теркәгечләр. Тагын ияртүче теркәгечләр, алар бер-берсенә буйсынган сүз яки җөмләне бәйләп киләләр. Кушма җөмләләрдә аналитик иярчен җөмләне баш җөмләгә бәйләү өчен кулланылалар. Ияртүче теркәгечләр чөнки, гүя, әйтерсең, диярсең, әгәр, гәрчә. Мәсәлән, мин җәйне яратам, чөнки ул вакытта җылы һәм кояшлы була. Гүя, әйтерсең, диярсең теркәгечләре чагыштыру мәгънәсен белдерә. Мәсәлән, гүя, монда аннан башка беркемдә юк. Монда аннан башка беркемдә юк диярсең. Теркәгечләр арасында аныклаучы теркәгечләр дә бар. Аныклаучы теркәгечләр ияртүче теркәгечләрнең бер өлешен тәшкил итәләр. Алар сүз яки җөмләләр арасында аныклау мөнәсәбәтен белдерәләр. Аныклаучы теркәгечләргә, ягъни, икенче төрле әйткәндә, башка әйткәндә, айыруча, бигрәк тә һәм башка теркәгечләр керәләр. Ягъни, теркәгече иярүче һәм ияртүче компонентлар арасында бердәй мәгънә күләмен белдерә. Казан шәһәре, ягъни Татарстанның баш каласы, бик матур шәһәр. Һәм инде сүз төркемнәренең тагын бер төркемчәсе ул ымлыклар. Ымлыкларның гомуми мәгънәсе кешеләрнең хис-тойгыларын, эчке кичерешләрен һәм теләк ихтыярын белдерә торган сүзләр. Ымлыклар мәгънәләре буенча эмоциональ һәм императив булалар. Эмоциональ ымлыклар сөйләүченең шатлану, куану, сөенү, гаҗәпләнү, сыклану, канәгатьләнү, кайгыру, борчылу һәм башка шундый кичерешләрен, хисләрен белдерәләр. Бу ымлыкларга ура, ах, эх, ай-хай, тфу, уф, абау һәм башка шундый сүзләр керә. Императив ымлыклар өндәшү, мөрәҗәгать итү, боеру, чакыру, әйдәү, тыю, кисәтү кебек теләк ихтыярны белдерә. Мәсәлән, шу, әйдә, караны, я, әү һәм башка шундый сүзләр. Мәсәлән, я, нәрсә әйтерсең, әйдә, киттек һәм башкалар. Сөйләм этикеты формалары императив ымлыкларның үзенчәлекле төркемен тәшкил итәләр. Нихәл, исәнме, хуш киләсез, рәхим итегез һәм башка мисалларны китерергә була. Тагын хәбәрлекне һәм модальлекне белдерә торган сүзләр дә телебездә бар. Хәбәрлек сүзләргә бар, юк, тиеш, тиеш түгел, кирәк, кирәкме, кирәк түгел, мөмкин, мөмкин түгел, яры, ярамый дигән сүзләр керә. Алар раслау, кирәклек, кирәк түгеллек, тиңдәш һәм тиңдәш түгеллек, мөмкин һәм мөмкин түгеллек мәгънәләрен белдерәләр. Һәм бу сүзләр җөмләдә исемләшеп килә ала. Тиеш, тигеш түгел, кирәк, кирәкме, кирәк түгел хәбәрлек сүзләре инфинитив белән килеп модаль формалар ясыйлар. Мәсәлән, миңа барырга кирәк. Шулай ук бар, юк хәбәрлек сүзләре сөйләмдә бик актив. Алар капма-каршы мәгънәле хәбәрлек сүзләр булып саналалар. Мәсәлән, аның китабы бар, минем вакытым юк.
Бар юк хәбәрлек сүзләре асы әсе кушымчалы киләчәк заман сыйфат фигыль белән бәйләнеп, кирәклек һәм кирәк түгеллек мәгънәсен белдерәләр. Мәсәлән, барасы бар, киләсе юк. Тагын бер төркем алар модаль сүзләр. Модаль сүзләр димәк, сөйләүченең сөйләмгә мөнәсәбәтен белдерәләр. Мәсәлән, бу сүзләр арасында икән модаль сүзе, ул һәм кисәкчә булып та санала, һәм түбәндәге мәгънәләргә ия була. Мәсәлән, авторның тормыш тәҗрибәсенә нигезләнеп әйтелгән фикерне белдерә. Ил язмышы, тел язмышы икән. Тойгылы җөмләләрдә раслау мәгънәсен гаҗәпләнүгә, соклану төсмере белән байыта. Нинди бик кешкә ия икән ул. Шулай ук модаль мәгънәне белдергәндә имеш сүзе актив кулланыла һәм күргәнебезчә бу ярдәмлек сүзләр сөйләмне үзләренчә байыталар. Шуның белән без сезнең белән сүз төркемнәренә караган өлешне тәмамлыйбыз. Димәк, сез бу өлештә морфологияның сүз төркемнәренә багышланган өлешендә сүз төркемнәре, аларның саннары, аларның нинди грамматик категориялар белән төрләнешен истә калдырырга тиеш буласыз. Һәм инде әлбәттә, менә шушы дәресләрдә алган белемнәрегезне үзегезнең сөйләмнәрегездә дөрес итеп кулланырга тиеш буласыз. Хәзер без грамматиканың икенче тармагын өйрәнүгә күчәбез. Бу тармак гаять зур тармак. Ул синтаксис дип атала. Синтаксис һәм аның төп өйрәнү объекты турында бүген без сезнең белән сүз алып барабыз. Синтаксис сүзе грек теленнән кергән термин. Грекчә ул төзү, төзелеш дигән сүз. Бу термин татар телендә ике мәгънәдә кулланыла. Телнең сөйләм төзелеше һәм шул сөйләм төзелешен өйрәнә торган фән. Синтаксисның өйрәнү объекты сөйләм. Сөйләм ул бик зур, кылач җәеп бетермәслек, шиксез күренеш. Шуңа күрә аны гомуми алып өйрәнеп булмый. Бу эшне башкару өчен синтаксис фәне иң элек сөйләм берәмлекләрен аерып чыгара. Сөйләмнең үзен алмаштыра алырлык төп берәмлек ул текст. Ягъни сөйләмне бары тик текст кына алмаштыра ала. Сөйләмнең хәбәрлеккә һәм модальлеккә ия булган иң кыска берәмлеге ул җөмлә. Ләкин җөмлә аралашу процессында үзе генә катнаша алмый. Ул бары тик текст эчендә генә була. Җөмләнең үзен излекле итеп өйрәнү барышында сүзләр белән, җөмлә кисәкләре белән, җөмләдә сүзләр бәйләнешен тикшергәндә сүз тезмәләр белән эш итәргә туры килә. Һәм шулай итеп, төп сөйләм берәмлекләре ачыклана. Димәк, алар текст, җөмлә, сүз тезмә, сүз, җөмлә кисәге һәм бу берәмлекләр синтаксик берәмлекләр дип аталалар. Сөйләмдә сүзләр үзара ике төрле бәйләнештә була. Сүзләр бер-берсенә буйсынган булсалар, ияртүле бәйләнеш була. Сүзләр бер-берсенә буйсынмыйча, үзара тигез хукукта булсалар, бу бәйләнеш төзүле бәйләнеш була. Төзүле бәйләнеш үзе генә җөмлә оештыра алмый. Ул җөмләдә ияртүле бәйләнеш белән бергә генә килә ала. Сөйләм оештырудагы әһәмиятенә карап, ияртүле бәйләнеш өч төргә бүленә. Хәбәрлекле, төгәлләүле һәм аныклаулы. Бу төр бәйләнешләрне икенче төрле мөнәсәбәт дип тә атыйлар. Хәбәрлекле мөнәсәбәт ия белән хәбәр арасында гына була. Бу вакытта иярүче сүз хәбәр, ияртүче сүз ия белдергән төшенчә турында хәбәр итә. Нинди дә булса яңалык әйтә. Хәбәрлекле мөнәсәбәт нигезендә сөйләмнең төп берәмлеге җөмлә барлыкка килә. Шуңа күрә ул сүзләр арасындагы бәйләнеш төренең иң әһәмиятлесе булып тора. Сөйләм оештыруда бу бәйләнеш беренче дәрәҗәдәге рольне уйный. Сүзләр арасында тагын төгәлләүле мөнәсәбәт тә булырга мөмкин. Бу мөнәсәбәт булганда иярүче сүз, ияртүче сүздән аңлашылган әйберне шуңа охшаган башка әйберләрдән айырып, конкретлаштырып күрсәтә. Чөнки
Bu şaqta iyerüşü süz, iyertüşü süzünün məğnəsin tügəlrək ite. Tügələvli münəsəbət bir vaqtda da üzügünə söyləmni, həm söyləmnin tip birəmligin cümləni tüzi almay. O söyləmdə barı xəbərlikli münəsəbət ya ki xəbərlik bildirüşü süz yanındağına qatnaşan. Söyləm uyuşturuda ikinci dərəcəni üti. Hem anıqlavlı münəsəbət bulğanda iyerüşü süz, iyertüşü süzdən sın kilip ana istəmək tügəllik, anıqlıq birə. İki yeki bir neçə süzünün tügəlləvli münəsəbətə kürüyü nəticəsində yasalğan həm tügəllik düşüncəni bildirə тұрған tizilmə süz tizmə deyib atala. Süz tizmə düşüncəni başqa şuna oxşaş birəmliklərdən, düşüncələrdən ayırıb, konkretləşdirib kürsətə. Ayırım süz düşüncəni gümümənginə atı. Süz tizmə tügəlləb atı. Məsələn, tau deyib etsək, mında gümümən tau. Əgər də indi şua tırğan tau deyib etsək, mında başqa taulardan ayırılıb, barı tik şua tırğan, bu tauda şu bulğanını kürsətə tırğan məğnəni bildirə. Məsələn, uy deyib etsək, ol ayırım bir süz, matur uy desək, bu şiraqda süz tizmə bula, həm ol gümümi uydan bu uyunu ayırıb kürsətə. Məsələn, yazı deyib etsək, gümümi yazını atı, xat yazı desək, süz tizmə yazı prosesin biraz tarayta, konkretləşdirə, tügəlrək ite, barı xat yazınlığına bildirə. Süz tizməgə xəbərlik həm modellik bildirü xas tügül. Yani cümləgə xəbərlik həm modellik bildirü xas, cümlə xəbər ite, həm siləyüşünün münəsəbətin bildirə, süz tizməgə mınday üzlük xas tügül. Şunun için süz tizmə aralaşu prosesində şul kilişkinə kullanıla almay. Süz tizmədəki iyertüşü süz, cümlənin tiləsə qoysa kisəgi bula ala, iyertüşü süz isə barı iyerşin kisək kinə bulub kilə ala. Bunu da istə qaldırırız. Süz tizmədəki müstəqil süzünün sanına qarab, süz tizmələr iki türlü bulalar. Qadi süz tizmə, həm qatlavlı süz tizmə. İkiginə müstəqil süzdən тұрған süz tizmə, qadi süz tizmə deyib atala. İkidən artıq müstəqil süzdən тұрып, qadi süz tizmələrə tar qalmay тұрған süz tizmə, qatlavlı süz tizmə deyib atala. Məsələn, iki kitap, ol qadi süz tizmə. İki qapşıq qadi süz tizmə. İki qapşıq bərəngi indi qatlavlı süz tizmə. Çünki bu süz tizmə yanadan iki süz tizməgə tar qalmay. Kisəkləri arasındağı məğnə münəsəbətinin yuğalı-yuğalmağından, həm şunun nəticəsində süz tizmənin nığıb qalmağından шығıb, süz tizmələr şulayıq iki türgə ayrılalar. Alar irikli süz tizmə, həm fiziologik süz tizmə. Kirək bulğanda, yağni siləm barışındağına yasalğan, həm kisəkləri arasında real münəsəbət yuğalmağan süz tizmə, irikli süz tizmə bula. Bu süz tizmələrini sintaksis irənə, fiziologik süz tizmələr, onlar leksikologiya bölігінде qarala, onlar qatıb qalğan, tarqalmay тұрған süz tizmələr bulalar. Cümlə tizilişini tekşirüdə, cümlələrini kisəklərə tarqatıb, onlarının üzünşəliklərin, həm üzara münəsəbətlərin irənü də bir zor əhəmiyyətə iya. Hazırki gündə cümlələrini kisəklərə logik qrammatik, struktur semantik, sintagmatik həm aktual tarqatı qəbul etilgən. Cümlə tizilsin üçün ya iki sözünün, ya'nın xəbərinin, xəbərlikli münəsəbətə kirüyü, ya birgina sözünün, baş kisəkinin xəbər etü intonasiyası ilə aytılığı gerek. Birinci ışraqda iki sastavlı cümlə, ikinci ışraqda bir sastavlı cümlə barlıqqa gələ. İki sastavlı cümlələrdə baş kisəklər iya həm xəbər deyib irənilə, bir sastavlı cümlənin baş kisəgi baş kisək deyib kinə atala. Cümlədəki baş kisəkdəki söz bilən birilib, xəbərini üzünə iyərtə тұрған qrammatik beysiz kisək iya deyib atala. Yəni iya ol beysiz. Cümlədə iya turunda ne bulsa da aytilə, ol cümlənin bir nindi kisəginə də qrammatik yaxdan buysunmay, şuna görə biz onu beysiz kisək deyib atıyız. İyanın qrammatik beysiz buluğu, onun hər vaqtda baş kilişdəki söz bilən bildirüyündən көрінə. Yəni, istə qaldırığız, iya barı tek baş kilişdəginə bula. Başqa kilişdəki sözlər, isimlər iya bula almayın.
Баш килештәге сүз белән бирелеп кенә ул хәбәрне үзенә буйсындыра, ягъни җөмләнең оештыручы үзәге була ала. Ия башлыча исемнәр белән бирелә. Исем мәгънәсендә барлык төрле сүз төркемнәре дә җөмләдә ия булып килә ала. Ягъни монда исемнәр дә, сыйфатлар да, саннар да, исемләшкән очракта, димәк, фигыльләр дә ия булып килә ала. Җөмләнең ия турында хәбәр итә торган һәм аңа грамматик буйсына торган баш кисәге хәбәр дип атала. Хәбәрләр ике төрле булалар: фигыль хәбәр һәм исем хәбәр. Фигыль хәбәр фигыль белән бирелә һәм һәр вакыт процесс динамика белдерә. Исем хәбәр фигыльдән башка сүз төркемнәре белән бирелә һәм иядән аңлашылган әйбернең, төшенчәнең, материалын, хезмәтен яки нинди дә булса бер билгесен күрсәтә. Төгәлләүле һәм аныклаулы мөнәсәбәткә кергән сүзләрнең иярүчесе иярчен кисәк дип йөртелә. Иярчен кисәк җөмләне һәр вакыт җәенке итеп формалаштыра. Ул ике составлы җөмләләрдә дә, бер составлы җөмләләрдә дә була. Җөмләнең предмет төшенчәсен атаучы кисәгенә ияреп, шул предметның билгесен, санын һәм кемгә, нәрсәгә караганын белдерүче кисәк аергыч була. Аергыч буйсынган кисәкне аерылмыш диләр. Аерылмыш күбрәк исемнәр һәм исемләшкән башка сүзләр белән бирелә. Аерылмыш җөмләнең теләсә нинди кисәге булырга мөмкин. Димәк, аергыч җөмләнең теләсә кайсы кисәге янында була ала һәм аерылмыш кайсы кисәк белән формалашса, аергыч та үзгәрешсез кала. Җөмләнең процесс белдерүче сүз белән бирелгән теләсә кайсы кисәгенә ияреп, процессның объектын, үтәүчене яки нинди дә булса бер хәлне, кичерүче әйберне һәм башка мәгънәләрне белдерүче иярчен кисәк тәмамлык була. Тәмамлык туры һәм кыек тәмамлык дигән төрләргә бүленә. Әгәр дә тәмамлык процесс турында кагыла торган әйберне, төшенчәне белдерсә, аны туры тәмамлык дип әйтәләр. Тәмамлык процесс турыдан туры кагылмый торган әйберне, затны белдерсә, андый тәмамлыкны кыек тәмамлык дип әйтәләр. Нигездә туры тәмамлыклар төшем килешендәге исемнәр белән белдерелә. Җөмләнең фигыль, сыйфат, рәвеш һәм процесс белдерүче башка сүзләр белән бирелгән кисәгенә ияреп, процессның яки билгенең билгесен, яки процессның үтәлү рәвешен, вакытын, урынын, юнәлешен, максатын, сәбәбен, шартын, күләм дәрәҗәсен белдерә торган кисәкләр хәл дип аталалар. Һәм менә шушы мәгънәләренә карап, хәлләр үз эшләрендә тагын төркемчәләргә бүленәләр. Мәсәлән, урын хәле, вакыт хәле, рәвеш хәле, күләм хәле, сәбәп хәле, максат хәле, кире хәл, шарт хәл дигән төркемчәләргә бүленәләр. Иярүче кисәктән соң килеп, аңа аныклык кертә торган кисәк аныклагыч була. Аныклагычлар җөмләдә төрле сүз төркемнәре белән бирелгән төрле кисәкләрнең мәгънәләрен төгәлләп, аныклап киләләр. Башка иярчен кисәкләр төгәлләүле, ачыклаулы мөнәсәбәткә нигезләнеп, җөмлә оештыруда икенче урында торсалар, аныклагычлар аныклаулы мөнәсәбәткә нигезләнеп, җөмлә оештыруда өченче дәрәҗәне уйныйлар. Димәк, беренче дәрәҗәдә җөмләнең баш кисәкләре, икенче дәрәҗәдә җөмләнең иярчен кисәкләре һәм өченче дәрәҗәдә алар аныклагычлар. Сөйләүнең чынбарлыкка, тыңлаучыга, җөмлә эчтәлегенә, төзелешенә мөнәсәбәтен белдерә торган кисәкләр җөмләнең модаль кисәкләре дип аталалар. Сөйләм төбәлгән затны, әйберне белдерүче сүзләр өндәш сүзләр дип атала. Алар сөйләүченең тыңлаучыга яки гомумән табигать күренешләренә мөрәҗәгатен, мөнәсәбәтен белдерәләр. Моннан кала тагын киреш сүзләр дигән термин бар. Киреш сүзләр сөйләүченең сөйләм эчтәлегенә, төзелешенә һәм сөйләм обстановкасына мөнәсәбәтен белдерәләр. Киреш сүзләр җөмләнең интонациясеннән бик нык аерылмыйлар. Аларны бүлеп торучы паузалар бик аз була. Җөмләнең аерым кисәкләренә караган киреш сүзләр шул кисәктән бернинди пауза белән дә аерылмый, алар бер синтагма басымы астында әйтеләләр. Логика фәнендә танылган хөкемләүнең, русча әйткәндә суждениенең, ике төп төреннән чыгып,
cümlelerini raslау һәм инкар төрләргә бүләләр. Ягъни фикерне раслый торган cümle раслау cümle, фикерне инкар итә торган cümle ул инкар cümle дип атала. Cümlenin иң кыска калыбын алып, аны жинак cümle дип атаганнар, ияршин кисәкләр истәлгәнен җәенке cümle дип атаганнар. Ягъни ия белән хәбәрдән генә торса, яисә бер баш кисәктән генә торса, cümle жинак cümle була. Мәсәлән, мин килдем, жинак cümle. Мин бүген университетка килдем, монда димәк cümle ияршин кисәкләр белән баетылган, бу инде җәенке cümle була. Әйтүнең, хәбәр итүнең модаль максатына карап, cümlelerini хикәя, сорау, буйыру, тыйгылы cümle дигән төрләргә бүлеп карау гадәткә кергән. Cümlenin baş кисәгенең bir яки ике булуыннан чыгып, cümle bir составлы һәм ике составлы дигән төрләргә бүленә. Үзеннән үзе аңлашылган сүзләрне кулланмаска тырышу барышында сөйләмнең ким cümle дигән төре барлыкка килә. Ким cümleләр тулы дигән төрләргә каршы куеп өйрәнелә. Сөйләмдә яңалык сөйләүче тарафыннан хәбәр ителә. Сөйләүче хәбәр иткәндә шын барлыкка, сөйләм эчтәлегенә, сөйләм формасына, тыңлаучыга, сөйләм обстановкасына, хәтта үз-үзенә нинди дә булса бер мөнәсәбәт белдерә. Сөйләмнең шын барлыкка сөйләүче мөнәсәбәтен белдерергә сәләтле булуы аның модальлеге дип атала. Хәбәрлек һәм модальлек бары тик сөйләмдә генә барлыкка килә. Ягъни сөйләмнән башка хәбәрлек һәм модальлек юк. Хәбәрлек һәм модальлектән башка сөйләм юк. Моны истә калдырыгыз. Хәбәрлек үзе сөйләм объекты һәм предикаты арасында бәйләнеш мөнәсәбәтне хасил итә. Инде хәзер без сезнең белән cümle tiplарын карап үтәргә тырышырбыз. Алда әйтеп үттек. Мәсәлән, әйтелү максатыннан чыгып, cümleләр хикәя, сорау, буйрык һәм тыйгылы була дидек. Шуларга кыскача тукталып үтәрбез. Билгеле бер күренеш, эш гамәл турында хәбәр итә торган cümleләр хикәя cümle дип аталалар. Мондый cümleләр тыныч, салмак тавыш белән әйтелә, cümle ахырына нокта куела. Бүлмә зур һәм якты, мин Казаннан. Без игътибар белән тыңлыйбыз. Сорау cümlelәрдә сорау мәгънәсе белдерелә. Сорау я тыңлаучыга, я сөйләүченең үзенә бирелә. Сорау cümlelәр, мәсәлән, белдерелгәндә түбәндәге грамматик чаралар кулланыла. Сорау интонациясе. Син кайчан киләсең? Мәмә кисәкчәсе, сез Казаннанмы? Мәмә сорау кисәкчәсе белән берлектә икән, соң, әллә сорау сүзләре. Сез кайчан киләсез соң? Кем, нәрсә, кайдан, нишли, нинди, ничек, күпме сорау алмашлыклары? Алар кайдан? Сорау cümlelәр ахырына сорау билгесе куела һәм сорау cümlelәр сорау интонациясе белән әйтеләләр. Буйрык cümlelәр сөйләүченең эш башкаруга ихтиярын, эшкә кушу, буйыру, искәртү, киңәш бирү, эшне бергәләп башкарырга чакыру, теләк һәм башкаларны белдерәләр. Буйрык cümlelәр төрле грамматик чара ярдәмендә формалаша. Буйру интонациясе, егетләр тизрәк. Буйру интонациясе әйтелеп, хәбәре буйрык фигыль, инфинитив яисә теләк фигыль, шартлы теләк, хикәя фигыль формаларында килергә мөмкин. Гүзәл, сез әзерләнә торыгыз. Истә тотыйк, сәламәт тәндә сәламәт акыл. Һәм өченчедән, зинхар модаль сүзе, әйдәгез ымлыгы, әле инде чәчәк кисәкчәләре. Мәсәлән, Камил тырыш инде. Һәм син җиңәшәксең. Буйрык cümle ахырында нокта куела, хис тыгы белән әйтелгән очракта өндәү билгесе куела. Һәм cümleнең 4нче төре ул тыгылы cümlelәр. Тыгылы cümlelәр хис тыгы белдерү өчен кулланылалар. Ягъни нәрсәгәдер басым ясыйлар, шатлану, сыклану, шикләнү, ис китү, канәгатьсезлек белдерү, үкенү кебек хисләрне белдерәләр. Һәм тыгылы cümlelәр түбәндәге чаралар ярдәмендә ясала. Мәсәлән, шундый, нинди, никадәр күпме ничек алмашлыклары, нинди матур көн. Ой, ах, хай, айхай, субханалла, китаннан кара инде, Алла сакласын дигән кебек сүзләр. Субханалла бигрәк чибәр кыз. Асы әсе иде, сася иде, фигыль формалары, Кытайга барасы иде. Тыгылы cümlelәр язуда өндәү билгесе белән билгеләнә, сөйләмдә күтәренке тавыш белән әйтеләләр. Димәк, гади cümlelәрдән кала, тагын безнең телебездә кушма cümlelәр дә бар. Кушма cümle ике яки берничә
гади cümle кушылып ясала, яисә cümlenin оештыручы үзәгенә мөнәсәбәт хәбәр итә торган үзәгенә мөнәсәбәтле рәвештә барлыкка килә. Кушма cümlеләрне белдергәндә шуны да истә тотарга кирәк. Cümlеләрдә баш кисәкләрнең берәрсе булмаска да мөмкин, ләкин аны контекстта аңларга була. Яки кайбер cümlеләрдә икенче баш кисәкне куллану мәҗбүри түгел. Мәсәлән, без килеп җитүгә, алар безне каршы алдылар. Килеп җитүгә безне каршы алдылар. Кушма cümlеләр компонентларының үзара төзүле һәм ияртүле бәйләнештә булуына карап, ике төргә бүленәләр: тезмә кушма cümlеләр һәм иярченле кушма cümlеләр. Тезмә кушма cümle булганда компонентлар төзүле бәйләнештә була, ягъни бер-берсенә буйсынмаган, үзара тигез хукуклы, чагыштырмача мөстәкыйль гади cümlеләрдән төзеләләр. Мәсәлән, таң ата, кояш чыга, көн җылыта. Монда бер-берсенә буйсынмаган гади cümlеләр. Айрым cümlеләрне бәйләп килүче чараларга карап, бу cümlеләр ике төргә бүленә: теркәгечле тезмә кушма cümle һәм теркәгечсез тезмә кушма cümle. Теркәгечле тезмә кушма cümle компонентларны үзара төзүче теркәгечләр ярдәмендә бәйли. Мәсәлән, төзүче теркәгечләр өч төркемгә бүленә: җыючы, каршы куючы, бүлүче һәм шулар ярдәмендә теркәгечле тезмә кушма cümleнең компонентлары үзара бәйләнә. Мәсәлән, җәйге яңгыр ява иде һәм җир белән күк арасында төрле төстәге салават күпере сузылды. Яңгыр да күптән туктады, кояш чыгарга ашыкмады. Бер урынлы теркәгечләр кабатланмый. Тезмә кушма cümleнең ике компоненты шигендә яки бер-берсендә урын ала. Күп урынлылар исә, мәсәлән, я, ни, әле, әллә, ике cümlедә дә кабатлана. Бердәй мәгънәле я, яки яисә тагын яки теркәгечләре cümlеләрдә бер-берсен алмаштырып килергә мөмкин. Мәсәлән, я хыялланып кына берни эшләмичә утырасың, яисә ул хыялларны тормышка ашыру өчен күп көч куярга туры килә. Теркәгечсез кушма cümle компонентлары үзара санау яки каршы кую интонациясе аша бәйләнеп барлыкка килә. Санау интонациясе булганда ике cümle арасына һәм җыючы теркәгечне куеп карарга мөмкин. Каршы кую интонациясендә ләкин һәм башка каршы куючы теркәгечләрне куеп була. Мәсәлән, урамда салкын җил исә, юеш кар ява. Шулай ук, мәсәлән, бу cümleне урамда салкын җил исә һәм юеш кар ява дип әйтә алабыз. Кунакка чакырдылар, бармадым. Шилләдә су сакла, салкында ут сакла. Бу мәкаль. Бәйләүче чаралардан чыгып, иярченле кушма cümlеләр аналитик һәм синтетик булалар. Иярченле кушма cümle компонентлары ияртүле бәйләнештә булган, ягъни баш cümle иярчен cümleне ияртеп, үзенә буйсындырып килгән кушма cümle. Бәйләүче чараларыннан чыгып, аналитик һәм синтетик булалар. Иярченле кушма cümle иярчен cümleнең баш cümlегә нинди чаралар белән бәйләнеп килүенә карап, ике төргә бүленә: аналитик һәм синтетик. Аналитик чараларга ялгызак һәм парлы мөнәсәбәтле сүзләр, көттүрү һәм аныклау паузасы, ияртүче һәм аныклаучы теркәгечләр керә. Синтетик чараларга иярчен cümleнең хәбәри составында килә торган бәйлекләр һәм бәйлек сүзләр, фигыль формалары, килеш кушымчалары, кайбер сүз ясагыч кушымчалар, мәсәлән, шашә, дайдай, ләле, сызсыз һәм янәшә тору чарасы керә. Иярчен cümlеләрнең мәгънә ягына карап, төрләре аерыла. Мәсәлән, белдергән мәгънәләренә карап иярчен cümlеләр: иярчен ия, иярчен хәбәр, иярчен тәмамлык, иярчен аергыч, иярчен хәл. Хәл үз эчендә тагын вакыт, урын, сәбәп, максат, шарт, кире, рәвеш, күләм һәм аныклагыч cümlеләргә бүленәләр. Булар турында кыскача гына әйтеп үтик. Иярчен ия cümle кушма cümlедә субъект мәгънәсен белдерә. Аның аналитик һәм синтетик төрләре була. Аналитик иярчен cümle баш cümlegə түбәндәге чаралар белән бәйләнә. Ялгызак мөнәсәбәтле сүзләр. Мөнәсәбәтле сүз әлбәттә баш cümle составында була. Шунысы куандыра, Татарстан тарихи һәм истәлекле урыннарга бай. Парлы мөнәсәбәтләр булырга мөмкин. Кем шул, кемнең шуның.
нәрсәнең шул, кем белән шул, нинди шул. Ияршин җөмләдә төрле формадагы сорау алмашлыклары, баш җөмләдә ия функциясендәге күрсәтү алмашлыгы була. Кем намус белән хезмәт итә, шул зур хөрмәткә ия була. Димәк, монда баш җөмлә шул зур хөрмәткә ия була, ияршин ия җөмлә кем намус белән хөрмәт итә. Һәм өченчедән, мөнәсәбәтле сүзләр кулланылмаганда көттерү паузасы шулай ук аналитик җөмләлә бәйләүче чара функциясын үти. Билгеле, татар сәүдәгәрләре шәрык илләре белән тыгыз мөнәсәбәттә булган. Һәм ияршин ия җөмлә баш җөмләгә янәшә тору юлы белән бәйләнә. Ул тулысынча баш җөмләнең иясен алмаштырып килә. Мәсәлән, канаты бар, очар. Ияршин җөмләнең хәбәре шулай ук у исем фигыль формасы, гангән үткән заман сыйфат фигыль формасы белән дә бәйләнеп килә ала. Ияршин хәбәр җөмлә предикатив мөнәсәбәт белдерә. Аның аналитик төре генә була. Баш җөмләдә ялгызак мөнәсәбәтле сүзләр, парлы мөнәсәбәтле сүзләр, мөнәсәбәтле сүз кулланылмаганда көттерү паузасы белән бәйләнә ала. Мәсәлән, әйтәсем килгән шул, Татарстанның табигаты бик матур. Болыннарда үләннәрнең төре ни хәтле, анда матурлык шул хәтле. Ияршин тамамлык җөмлә объект мәгънәсен белдерә, аның аналитик һәм синтетик төрләре була. Аналитик ияршин тамамлык җөмлә баш җөмләгә ялгызак мөнәсәбәтле сүзләр, парлы мөнәсәбәтле сүзләр, көттерү паузасы белән бәйләнә. Синтетик ияршин җөмлә килеш кушымчалары турында, хакында дигән бәйлекләр һәм бәйлек сүзләр белән бәйләнеп килә. Шулай ук ияршин аергыч җөмлә, ул димәк, ияршин аергыч җөмлә билге мәгънәсен белдерә, аның аналитик, синтетик формалары була. Аналитик формалары ияршин ия, ияршин хәбәр, ияршин тамамлык җөмләдәге кебек ялгызак мөнәсәбәтле сүзләр, көттерү паузасы. Инде синтетик чаралардан монда сыйфат фигыль формаларын янәшә торуны әйтеп үтәргә була. Һәм ияршин вакыт җөмлә баш җөмләдән аңлашылган эш яки хәлнең үтәлү вакытын белдерә, аналитик, синтетик төрләре була. Бәйләүче чаралар шундый ук, мәсәлән, ялгызак мөнәсәбәтле сүз, мәсәлән, парлы мөнәсәбәтле сүз, кайчан ярдәм сорасалар, шунда уйлашырбыз. Синтетик ияршин җөмләләр баш җөмләгә кушымчалар, бигрәк тә хәл фигыль кушымчалары, урын вакыт килеше кушымчалары белән бирле, соң кебек бәйлекләр белән бәйләнеп килергә мөмкин. Ияршин урын җөмлә баш җөмләдән аңлашылган эш яки хәлнең үтәлү урынын белдерә. Аналитик ияршин җөмлә баш җөмләгә парлы яки сирәк очракта ялгызак мөнәсәбәтле сүз белән бәйләнә. Җил кайдан иссә, болыт шундан килә. Һәм синтетик ияршин урын җөмлә баш җөмләгә урынга, җиргә, якка кебек бәйлек сүзләр ярдәмендә бәйләнә. Әлеге сүзләр урын, вакыт, юнәлеш һәм чыгыш килешендә була. Сез булган якта кояш та яктырак. Кеше күп булган җирдә сәүдә яхшы бара. Кушма җөмләдә сәбәп, нәтиҗә мәгънәләрен ияршин сәбәп җөмләләр белдерә. Аның аналитик һәм синтетик төрләре була. Аналитик ияршин сәбәп җөмлә баш җөмләгә берничә чара ярдәмендә бәйләнә. Шуңа күрә, шунлыктан, чөнки теркәгече белән һәм көттерү паузасы белән бәйләнә. Синтетик ияршин сәбәп җөмлә баш җөмләгә сәбәпле эшен бәйлекләре белән, юнәлеш һәм чыгыш килеш кушымчалары белән, гаш, гәш, ып формалы хәл фигыль кушымчалары белән бәйләнеп килә. Моннан кала тагын ияршин җөмләләрнең ияршин максат җөмлә дигән төре, ияршин шарт җөмлә дигән төре, ияршин кире җөмлә, ияршин күләм җөмлә, ияршин рәвеш җөмлә дигән төрләре бар. Һәм алар да инде аңлашылганча бу җөмләләр ияршин җөмләләрдә баш җөмләдә аңлашылган әлеге максат хәлен, шарт хәлен, күләм хәлен белдереп киләләр һәм аналитик, синтетик төрдә булалар. Бәйләүче чаралары без алда караган җөмләләрдәге кебек үк. Һәм инде тәмамлап тагын бер сүз әйтеп үтәсем килә. Ул димәк татар телендә сүз тәртибе, җөмләдә сүз тәртибе. Гади җөмләдә сүз тәртибе түбәндәге тәртиптә урнаша. Ия хәбәрдән алда килә, хәбәр җөмлә ахырына урнаша, аергыч тамамлык хәлләр үзләре ияргән сүздән алда киләләр, аныклагыч аныкланмыштан соң урын ала. Киреш һәм эндәш сүзләр бөтен җөмләләргә карасалар, җөмләнең алдында киләләр, теге яки бу кисәккә карасалар, шул кисәк янында киләләр. Һәм җөмләдә сүзләрнең мондый тәртиптә урнашуы
туры тәртип дип атала. Әмма ләкин телдә тагын кире тәртип бар, ягъни инверсия, жанлы сөйләм телендә, шигърияттә, ритм һәм рифм тәэсирендә, тыйгылы сөйләмдә сүзләр үзләренең урыннарын алмаштырырга мөмкин. Һәм шуның нәтиҗәсендә сүзнең кире тәртибе, инверсия барлыкка килә. Кушма җөмләдә сүз тәртибенә килгәндә, кушма җөмләдә җөмлә кисәкләренең урыны гади җөмләдәге кебек сүз тәртибе белән билгеләнә. Айрым җөмләләрнең ничек урнашуы исә җөмлә төрләренә һәм калыпларына бәйле була. Теркәгечле кушма җөмләләрдә теркәгечле җөмлә икенче урынга куела, кабатлана торган теркәгечле җөмләдә исә сүз тәртибе ирекле була. Кыскача шул һәм тагын бер фикер, аналитик иярчен кушма җөмләләрдә баш җөмлә күбрәк иярчен җөмләдә алда урнаша. Кыскача әйткәндә, җөмлә төрләре турында, җөмләдәге сүз тәртибе турында менә шундый мәгълүмат сезгә. Әлбәттә, синтаксис ул бик зур тармак, аны өйрәнү өчен еллар кирәк. Әмма ләкин без дәрес кысаларында сезгә бары тик төп билгеләрне генә бирергә тырыштык. Хөрмәтле укучылар, шуның белән дәресебез тәмам. Сораулар, рәхим итегез. Әлфия Шәүкәтовна, дәресегез өчен бик зур рәхмәт. Сезнең сөйләвегез чынлыкта да бик мавыктыргыч. Менә синтаксиска килгәндә, минем бер соравым бар сезгә. Менә шушы татар синтаксисын кемнәр өйрәнгән? Бик кызыклы сорау, әйе, без бу мәсьәләгә киң туктала алмадык, әмма татар синтаксисын бик инде 19-нчы гасырдан башлап өйрәнгәннәр. Беренче грамматикаларда ук синтаксис турында мәгълүмат бирелә. Безнең көннәргә килгәндә, менә сез танып белгән, ишеткән галимнәр арасында, әлбәттә, беренче дәрәҗәдәге синтаксис галим ул Мирфатих Зәкиев. Аның хезмәтләре, аның диссертацияләре синтаксиска багышланган. Шулай ук Флюра Садриевна Сафиуллина үзенең төп хезмәтләрен синтаксиска багышлый. Аның, мәсәлән, татар телендә сүз тәртибе, татар синтаксисының совет чорында үсеше дигән хезмәтләре, татар теленең синтаксик төзелеше дигән хезмәтләре бар. Шулай ук Сәгъдәт мөгаллим улы Ибраһимовның синтаксиска багышланган хезмәтләре. Хәзерге яшь галимнәр арасыннан, мәсәлән, Гүзәл Нәбиуллинаның татар мәкаләләре синтаксисы дигән диссертациясе бар. Гомумән алганда, синтаксис өлкәсе бик кызыклы һәм ул һәр вакыт галимнәрнең игътибарын үзенә тарткан. Җавабыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхим итегез, тагын сораулар. Минем шундый соравым бар. Татар теле өчен аналитик иярчен җөмләләр хасмы, яисә синтетик иярчен җөмләләр хасмы? Кызыклы сорау. Кыскача гына әйткәндә, татар теле өчен синтетик иярчен җөмләләр хас. Чөнки телебезнең табигате шундый. Аналитик иярчен җөмләләр күбрәк тәрҗемә ителгән кебек, калькалаштырган кебек килеп чыга. Әлбәттә, инде бу калыпта телебездә урнашкан, хәтта мәкаләләрдә дә без моны күрәбез. Мәсәлән, кем эшләми, шул ашамый. Рәхмәт. Тагын сораулар, рәхим итегез. Менә минем соравым бар иде. Менә татар телендә гади җөмләнең ничә калыбы бар ул? Бик кызыклы сорау. Бу проблема өлкәсендә галимнәр эшләгән һәм хәтта аерым хезмәтләрдә бар. Һәм академик Мирфатих Зәкиев хезмәтләрендә бу ачыклана. Галимебез татар телендә барлыгы 52 калып күрсәтә. Ягъни гади җөмләнең татар телендә 52 калыбы бар. Рәхмәт. Рәхмәт. Минем соравым бар, татар телендә сүз төркемнәре шулай ук беленгәнме? Тарихта дип әйтәсегез килә, әйме? Татар телендә сүз төркемнәре төрлечә бүленгәннәр. Мәсәлән, 19-нчы гасыр грамматикаларында, бигрәк тә гарәп грамматикасына ияреп язылган хезмәтләрдә татар телендә бары 3 сүз төркеме дип күрсәтелә: фигыль, исем һәм бәйләгеч. Инде соңынрак рус теле грамматикаларына ияреп язылган хезмәтләрдә сүз төркемнәре аерылып чыгарыла һәм бүгенге көндәге кебек менә мөстәкыйль сүз төркемнәре, ярдәмлек сүз төркемнәре һәм мөстәкыйль сүз төркемнәре үзара тагын бүленеш алалар. Чөнки менә без әйткән тарихи грамматикаларда фигыль аерым каралган, исем сүз төркемнәренә сан, сыйфат, исем, алмашлык, рәвеш кертеп караган. Шуңа күрә ичкене сүз төркеме аерылган. Бүгенчә инде без сезнең белән карап үттек, алар шактый күп. Рәхмәт. Хөрмәтле укучылар, кадерле телевизор караучылар, безнең дәресебез тәмам. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Сау булыгыз.